Yemli may ayı, kızıl iş vakıtı. Kimdir yuva jiyiştira, kimdir bakşasında qazına. Әміне балық бистесі халқы 40 үшін 40 яққа ташлап мәдениет йортына ашыған. Biz bik yaraqtan keldik. Balık bistesinin en arka avulundan, Tuluş, Karnavukov avullarından İlnaz Minvaliyevni qararga, özümüzün Kurşa avulımızniki konsertlarini bik yaratıp qarayız. Ular tabi, mine bulay, munday balağın haydaydı bu. Mine min ana bile başlarını avullar. Әткәнесі білен, қазірде мен яқын достар біз алар білен. Илназ бик матур итеп җырлый, авылша итеп, моңлы итеп, аңлаешлы итеп. Авылша, шуңа күрә яратып, біз аны һәр вакыт телевизорлардан да тыңлыйбыз, кассеталары да бар. Бик яратабыз біз аны. Biz аңа бик ышанабыз, баглыйбыз өметләр, аңа зур уңышлар, иҗади уңышлар теләйбез якташлар. Мәктәптән, мәктәп баласын вакытын алып беләм, бик әйбәт, бик игелекле бала булды без ул. Илназ Минвалиевны халык тамашачылар яраталар, үз итәләр. Якташ буларак та аны белән горурланалар. Татар халкы өчен ул җырчы Илназ Минвалиев. Балык бистәсендә яшәүчеләр аны якын итеп безнең Илназ дип йөртәләр. Һәм моңлы тавышлы райондашларының иҗатын бик яраталар. Һәр җырын яхшы беләләр. Концертларын бер дә калдырмыйлар. Әллә якташларының мәхәббәтен һәр вакыт тоеп торганга, әллә туган як үзенә шулай тартамы, Илназ концертлары белән биргә иеш кайта. Туган ягында чыгыш ясау һәр вакытта ду кылындыра. Чөнки туган авылга менә мин үземнең авылыма һәр елны кайтып концерт куя торган идем. 14 майда әнием туган көне. Менә 2 ел элек куйган юк инде. Шуңа күрә районда быел үземнең туган көнне үткәрәмен дип уйладым да, монда гына куярга булдым. Туган якта кайтып җырлау үзе бер нидер горурлык бирә, рәхәтлек бирә. Илназ Минвалиев иң матур җырларын якташларына бүләк итте. Халык рәхәтләнеп җыр моң дөньясында йөзде бу көнне. Сәхнәдә Алсу Хәбибуллина, яшьче Алина Прокопьеваның чыгышларын да таң калып тыңлады. Аякларына күз иярмәс оста кызларның биюләрен бик яратты. Татар музыкасының чит ил кешесендә сикереп чыгып, биеп китәргә мәҗбүр итүенең шаһиты булды. Концертның сценарийы Илназ Минвалиевның ничек җыр сәнгатенә килүе турында иде. Концертның сценарийы яза башлаганчы мин инде апрель азагында ук кайттым Илназларның авылына, Зур Солтанга. Күп кешеләр белән очраштым, аны укытучылары белән, күршеләре белән, һәм минем сценарийда язылган бер генә сүздә каяндыр бармактан алынган, каядыр уйлап табылган сүзләр түгел, барысы да нәкъ менә Илназның авылдашлары, күршеләре, укытучылары, урамда очраган әбиләр, апаларның сүзләре һәрберсе. Килмәсәм программа бозыла, килгәндә дип тора. Мәскәүгә булса да барып билетер, бисирек концерты өчен алам дим. Рәхмәт әйтеп китәсем килә әтиемә, әниемә, туганнарыма, мәктәптә укыткан укытучыларыма, барлык дусларыма, чөнки алар булмаса, әти-әниемә бик гомер буе рәхмәтлемен инде мин, чөнки алар булганга күрә мин шундый халкым белән очрашканмын, шундый тамашачыларым белән очрашканмын. Кешеләрем бар, үземнең халкым бар, җырым бар. Әнием, әтиемә гомер буе тугрылыклымын һәм рәхмәтле булып яшәячәкмен. Һәр елны якташлар каршында чыгыш ясауны бер традициягә әверелдерәсе иде Илназ Минвалиев. Шыгырым тулы залда мөкиббән китеп концерт тыңлаган тамашачыларга караганда, аның бу теләге якташларыныкы белән дә тәңгәл килә иде ахрысы. Hisler taşıy sandıgaçlı жылы yazlarda Seni uftanıma gözler kilerdi Aldalı ceyler bulganda Kırmış güzel matur bulgan birde Anlayırsız hisler buldurmuş Yaşı gelir Hem söylenip ömürlerini boşqa uzdurur
uzdırmayık Yaşigale sıyıp hem sıyılıp ömürlerini muşka uzdırmayık Matur mizgillerde güne uçsun Biz yaşayan tırmış yılları Jırlap yaşık sıklanırlık eder Tibrensinler köngül kılları Tırmış güzel matur bulgan jirde Anlayışsız hisler buldurmayık Yaşigale sıyıptan sıyırır Ömürlerini muşka uzdırmayık Yaşigale sıyıptan sıyırır Ömürlerini muşka uzdırmayık Selam aleyküm. Так, начинаем через 10 минут.